Каргаларга бирәбез. Ату басуда чәчкән бөтен икмәкне ашап бетерәләр. Дога итеп берничә бөртеген тапталмый торган җиргә салгач кына аны авыз итәргә ярый. Утта ботка әзерләү Нәүрүз бәйрәменең төп традициясе. Әлеге ризыкны пешереп, аның белән башкаларны сыйлау ышанулар буенча елны уңышлы һәм уңдырышлы итә. Әлеге татар халкының йоласын яшь буынга сеңдерү бәйрәмне оештыручыларның төп максаты иде. Шуңа күрә без монда инде олысы, кечесе, мәктәп балалары белән шулай ук барысы да катнаша. Инде моны э, без үзебезгә генә түгел, э, аларга да, э, алар да дәвам итсеннәр өчен, аларны да күрсәтеп, шушы бәйрәмне бергәләп бәйрәм итәсе килә. Бүгенге бәйрәмебез ул чыннан да гасырларның төбенә кадәр төшкән бәйрәм, ул безнең карга боткаларыбыз күбесе онытылган. Ә менә без бүген аларны әкрен-әкрен төрле китаплардан эзләп алып, Әбиләр дә бит инде безнең әле яшь. Я әбиләребез дә яшь бит безнең хәзер. Алар да белмиләр дөресен генә әйткәндә. Китаплардан эзләргә туры килә, язмалардан эзләргә туры килә. Шулай итеп без аларны күтәрәбез. Югары Сон авылында узган Нәүрүз бәйрәме театральләштерелгән тамаша белән үрелеп барды. Сон бизәкләре фольклор ансамбле җырлы-биюле чыгыш та ясады, олысын-кечесен кызыклы уеннарга чакырды. Карга боткасы милли ризыклар белән сыйлады. Карасам,